Бүген безнең хәзер концерттан соң аппаратны җыйгач, Рузаль китә Украина якларына, СВО егетләренә гуманитар ярдәм итә. Рузаль, сиңа уңышлы юллар. Аллаһ Тәгалә саклап йөрсен, фәрештәләр сине саклап йөрсен юлларыңны һәрвакытта да. Хәерле юллар булсын. Егетләргә кайнар-кайнар сәламнәр әйт. Бу концерттан менә без өлеш чыгарабыз. Егетләргә бездән сәламнәр әйт. Кирәк яракларны ал. Мөслим егетләренә сәлам ди, Нурат егетләренә ди. Нурат егетләрен очратсаң, шулай ук зур сәламнәр әйт. Яме. Сиңа. Сиңа хәерле хәерле юллар. Яме. Давай, солдатларга сәлам әйт. Чын күңелдән. Алла теләсә, без бергә булганда, менә Гүзәл Мөслим егетләренә ярдәм итә, Алла теләсә. Азнакай, Азнакайлар да барып теләде. Азнакай, Актаныш. Актаныш, менә Нивалар алганнар, квадрокоптерлар алганнар. Аларга бары тик уңышлар телибез. Әйе. Иң мөһиме, догадан калдырмагыз. Алла, амин, шулай булсын. Әле бүген әтиебезнең Үлгән көне, 8 октябрь, теге теге әллә булып китте, теге концерт барышында теге хәзер энекәш әйтте дә, авыр булып китте теге ничектер. Ярар, давай, янә, сиңа хәерле юллар, яме, бар, давай. Исәнлек, саулык. Давай, сәламәт.